إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Дөреслеккә бөтен мактау Аллаһ Тәгалә булса иде. Без Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Без аннан ярдәм сорыйбыз, без аннан гафу сорыйбыз. Без Аллаһ Тәгаләгә иман китердек. Без Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылдык. Без инде Аллаһ Тәгаләгә начар инде кешеләрдән сыйнабыз, начар гамәлләрдән сыйнабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга бастыра, аны беркем дә адаштыра алмый. Кемне инде Аллаһ Тәгалә инде адаш, кемне Аллаһ Тәгалә адаштыра, аны беркем дә туры юлга бастыра алмый. Мин шәһадәт кыламын, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк, ул бер үзе генә, аның тиңдәше юк. Һәм шулай шәһадәт кыламын, Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның колы һәм илчесе дип. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюхәлләзина аману тақуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз. Үлә күрмәгез, үлә күрегез, факат Аллаһ Тәгаләгә буйсынган хәлендә генә. Я әйюһен насу тақу раббакум аллази халакакум мин нафси вахида ва халака минха zawjaha ва баса минкум риджалан касира ва нисаа ваттакуллаха аллази тасаалуна бихи вал архам инналлаха кана алейкум ракиба. Я әйюхәлләзина аману тақуллаха ва кулу каулян садида. Бисмиллахи рахмани рахим. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дәвам итәбез Коръән буенча. Бүгенге тема була Коръән Кәрим. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә инде иң соңгы китапны индерде, ул була Коръән. Инде бу Инде Аллаһ Тәгалә Коръәнне безгә инде хөрмәтләде, безнең өммәт өчен инде. Аллаһ Тәгалә безгә Коръәнне инде ни'мәт итеп, рәхмәт итеп безгә Коръәнне иңдерде. Чөнки ул Коръән эчендә ул безнең өчен туры юл булып тора. Ягъни рухи яктан юлны күрсәтүче. Ягъни матди яктан да юллар бар. Ягъни без юлда барабыз машина белән. Һәм рухи яктан да юллар бар. Был мондый э, дөньяви яктан да адашу юллары бар. Адашып китәргә мөмкин, адашып йөрергә мөмкин кайбер шәһәрләрдә. Рухи яктан да адашу юллар күп. Бик күп кешеләр шушы адашу юлларга керәләр. Икем, кем дә кем инде Аллаһ Тәгаләнең китабын калдыра, ул адаша. Кем дә кем инде туры юлны эзли Коръәннән башка, ул адаша. Ул адаша. Коръәни Кәрим ул була безгә инде җеп, ягъни җеп түгел, ә бау була. Аллаһ Тәгалә белән без Аллаһ Тәгалә белән шушы Коръән аша сөйләшәбез. Ягъни без Коръәнне намазда укыйбыз. Без Коръәнне Коръәндә Коръән укыганда укыйбыз. Әмма аның мәгънәсе бар. Хәзер инде тәфсирләр дә язалар. Аны переводлар да язалар. Переводлар бик күп хәзер Коръәннең. Урыс телендә дә бар переводлар, татар телендә дә бар переводлар. Башка-башка телләрдә дә бар. Безгә шушы Коръәнне алып укып, аны гамәл кылырга тиеш булабыз без. Шушы Коръәнне укып, фикерләп, гамәл кылырга тиеш булабыз. Инде сахабалар Коръәнне ничек укыдылар, безнең белән чагыштырганда, бүгенге көндә Коръәнне ятлыйлар. Кемдер 2 елда ятлый, кемдер 1 елда ятлый. Коръән хафизлар бар. Хәтта 9 айда да ятлаучылар бар, кемдер әйтмешли, 4 айда да ятлаучылар бар, 600 битне. Әмма аны ятлауда түгел мәгънә. Аның мәгънә шунда, аны беренчедән без укырга тиеш, икенчедән укыганнан соң фикерләргә тиеш, өченчесендән инде без фикерләгәч, инде аңа аны гамәл кылырга тиеш. Гамәл кылганнан соң халыкка, кешеләргә без аны өндәргә тиеш. Менә Коръәннең мәгънәсе шул. Ягъни Коръәнне уку гына түгел. Кайбер кешеләр Коръән хатим кылалар. Кайбер кешеләр сорыйлар, инде кырыгында буламы или кайчан буламы мәет булгач кеше шушы мәеткә Коръән хатим чыгарга. Әмма Коръән ул беренче Коръәндә Ясин сүрәсендә әйтә, тере кеше өчен дие. Кызганычка каршы без инде шушы Коръәнне мәеткә әйләндердек. Без уйлыйбыз ул мәеткә кирәк дип. Юк, Коръәндә Ясин сүрәсендә әйтә, Аллаһ Тәгалә Коръәндә киресенчә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, ул тере кеше өчен ди шушы Коръән. Ягъни без вагазлар сөйлибез, без ашларга барабыз. Ашта үткәргәндә бик мөһим вагаз сөйләргә, Коръән тәфсирен бирергә халыкка. Чөнки Ясин укыйбыз, Тәбәрүк укыйбыз, беркем берәрсе аңламый. Дога кылдык, шуннан таралдык, и беркемдә дә берни гыйбрәт алмады, берни дәрес алмады. Аллаһ Тәгалә безгә куша дәрес алырга, Аллаһ Тәгалә безгә куша шушы Коръәнгә иярергә, Аллаһ Тәгалә куша шушы Коръән буенча яшәргә безгә. Менә шул вакытта гына кеше бәхетле була икән. Без бәхетне эзлибез төрле китаплардан укып, кемдер психологларга барып бәхет эзләргә, кемдер инде үзенең бәхетен инде хәмердә таба, кемдер инде үзенең бәхетен наркотикта таба, кемдер үзенең бәхетен инде зина кылуда таба, кемдер үзенең бәхетен акча эшләүдә таба, Кемдер бәхетен инде Эмиратларга йөрү таба. Әмма кеше ана бетерми, бәхет ул Коръәндә икән. Коръәнне укып, Коръән буенча яшәсә кеше, кеше адашмый да, бәхетсез дә булмый ди Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә. Аллаһ Тәгалә шулай итеп Коръәни Кәримдә әйтә, әгәр дә миннән диек сезгә һидәят тәүфик ирешсә дие. Шушы кеше дие бәхетсез булмаячак дие. Һәм шушы кеше адашмаячак дие. Ягъни менә безгә Коръәнне укып, Коръәнне тормышта ашарга кирәк икән, бәхетле булсын өчен. Аллаһ Тәгалә шушы Коръәнне сыйфатлый шундый сыйфатлар белән. Әлиф ләм мим. Зәликәл китабу ла райба фихи худәл лил муттакин. Ягъни Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әлиф ләм мим. Шушы китапта бернинди дә шик юк ди. Худәл лил муттакин бу Аллаһтан куркучыларга ди, туры юл булып тора ди. Нәрсә дигән бу туры юл Аллаһтан куркучыларга? Туры юл Аллаһтан куркучыларга була, ягъни Коръән инструкция була кем өчен? Кем Аллаһтан курка? Кем Аллаһ Тәгаләдән курыкмый, шушы Коръән ала аңа инструкция булмый, ул аны чутка да санамый. Мәсәлән, без сатып алабыз машина. Аны бар үзенең китабы, кем язган, конструктор язган, ничә итеп кулланырга. 92 бензин ярый, 95 ярый, башка бензин ярамый, соляра анда салырга ярамый, су салырга ярамый. Ул вакытта ул бөтенләй ватыла. Алабыз компьютер, аны инструкциясе бар, 220 вольт, 380-гә ярамый. Һәм башка, һәм башка ал сатып алабыз даруны, аның бар инструкциясе. Анда язылган, внимательно, внимательно прочтите инструкция дип инде. Укыйбыз, дөрес итеп кулланабыз, шул вакытта гына безгә ул файда китерә. Ә кызганыча каршы безнең бар тән, безнең бар җан. Җанны Аллаһ бар кылды, тәнне Аллаһ бар кылды. И Аллаһ Тәгалә безгә инструкциясен җибәрде шушы җан белән ничә итеп кулланырга. Әгәр дә кеше шушы җанны кулланыр өчен Коръәнне үзенә сайласа, Ягъни шушы Коръән буенча уже җанны тотса. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы кеше дие адашмас дие, бәхетле булыр дие, адашмас та дие. Бу Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе. И шулай ук шушы Коръән кешеләр өчен һидәят тәүфик булып тора. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Шахру Рамадана ләзи унзилә фихил Коръән худәл линнаси ва бәйинатин минәл худә вәл фуркан. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әл-Бакара сүрәсендә Рамазан ай шундый ай ди, кайсы айда Коръән иңде ди. Худәллин-наси кешеләргә ди, туры юл булып тора ди. Вәбәйнати минәл худә вәл фуркан. Һәм ачык бәян булып тора ди кешеләр өчен. Һәм аерма булып тора ди, адашы юлыннан һәм туры юлдан ди. Шушы Коръән Кәримдә шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Рамазан аенда Коръән иңде. Ягъни галимнар әйтәләр, Коръән иңде дигәндә җиденче күктән Ләүхул Махфуздан Аллаһ Тәгалә Коръәнне бер төндә үк Кадер кичәсендә беренче күккә иңдерде. Беренче күккә. И шушы беренче күктән Аллаһ Тәгаләнең иң якын фәрештәсе Җибраил фәрештә Пәйгамбәрләр пәйгамбәргә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху китереп торды 23 ел дәверендә. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи вәсәләм 40 яшькә хәтле гади кеше була. 40 яшь тулгач, аңа Аллаһтан хәбәр килә башлый. Җибраил фәрештә аңар Коръән китерә башлады. И шушы Коръән 23 ел дәверенә иңә. Ягъни Коръән Аллаһ Тәгаләдән сразу китап белән төшмәде. И сразу бер төндә төшмәде, ә 23 ел эчендә. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән Җибраил фәрештәгә, Җибраил фәрештә шушы Коръәнне аят-аят белән 23 ел дәверендә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху иңдереп торды. Андары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында шушы Коръәнне ул сахабаларга сөйләде. Кем ул сахабалар? Сахабалар ул Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху живой килеш күрүчеләр, аңар иман китерүчеләр, хам иманда вафат булучылар. Бу сахаба дип атала. Сахабалар Коръәнне яздылар. Кемдер риваять ителә тирәгә, тирегә язды, хайваннарның тиресенә язганнар. Яфракларга язганнар. Кемдер ятлаган, шушы Коръәнне кемдер ташка язган. Шундый сахабалар булган, гыйлем аларга дәрескә Пәйгамбәр саллаллаху килгәннәр таш белән, таш тотып, шушы ташларга язганнар. Бүгенге көндә әлхәмдүлилләһ Аллаһ Тәгалә безгә җиңеләйтте. Без дәрескә таш белән йөрмибез. Без кыягаз белән йөрибез, без ручка белән язабыз. Безнең хәзер компьютерлар бар. Ә ул заманында компьютер да булмады, ул заманында ручкалар да булмады, ул заманда инде дәфтәрләр дә булмады. Алар яздылар, кемдер ташка язды, кемдер тирәләргә язды, кемдер ятлады. Коран хафизлар баракка килә башлады, ягъни Коръәнне ятлаучылар. Галимнар баракка килә башлады, ягъни динне бик каты яхшы белүчеләр. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вафат булганнан соң Абу Бакр вафатында, ягъни мусульманнарның җитәкчесе була Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху ул исән вакытында Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вафат булганнан соң, ул вакытта була инде ислам дәүләте. Ислам дәүләт белән кемдер идара итәргә тиеш. Анда сайлыйлар Абу Бакрны, пәйгамбәр саллаллаху якын дустын. И Абу Бакр 2 ел да ничәдер ай идара итә, аннары ул да вафат була. И ул идара иткән вакытында курка, хәзер Коръән югалыр дип. Курыкты. Хәзер без башка поколениега ничек аны тапшырабыз дип. Абу Бакр җиде галимнарны, Коран хафизларны куйды специально язучыны, аның язучының исеме Зәйд бин Сәбит. Аңар диктовать иттеләр, ул аны язды. И аннары шушы Коръәнне язганнан соң дүрт нусхага күчереп, төрле почмакларга ислам дәүләтләренең андары аны күчерделәр. Тапшырдылар. И шушы Коръән Кәрим 1400 ел иңгән безгә хәтле килеп җитте, бер хәрефе дә үзгәрмәде. Әлхәмдүлилләһ, бу Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән зур нигъмәт, зур рәхмәт безнең өчен. Без шушы нигъмәтне, шушы рәхмәтне алырга тиеш, аны укырга тиеш, шуны кулланырга тиеш тормышта. Ул вакытта гына без бәхетле булабыз ике дөньяда, иншаллаһу тәгалә. И шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Тәбәрәкәлләзи нәззәләл фуркана галя габдихи лиякуна лил галамина нәзира. Аллаһ Тәгалә шушы Коръәни Кәримдә әйтә: Тәбәрәк, ягъни бәрәкәтле ди, шушы ди, кайсысы ди, ягъни Аллаһ Тәгалә Коръәнне, Фурканны иңдерде, ягъни Коръәнне иңдерде. Үзенең колына ди, ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Лиякуна лил галамина надира. Ни өчен? Кешеләргә кисәтү булсын өчен ди. Ягъни Коръәни Кәримнең аны күп аның э, исемнәре. И шуның берсе булып тора надира дигән сүз кисәтүче. Нәрсәдән кисәтә безгә? Тамык утыннан кисәтә. Кыямәт көненең авырлыгыннан кисәтә безгә. И Аллаһ Тәгалә шушы кисәтүдән безгә әйтә, анда эләгергә күрмәгез, ди. Анда бара күрмәгез, ди. Ан, ягъни тамук янына, анда бик яман, ди. Кыямәт көндә авыр булачак, ди. Шуның өчен аңар әзерләнегез, ди. Гамәлләр әзерләгез, ди. Гыйлем алыгыз, ди. Намазлар укыгыз, ди. И менә бу кисәтү була. И шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюһун насу кад җаакумул маугиза мин раббикум ва шифау лима фи судур ва худа ва рахматул лил муъминин". Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әй кешеләр, ди. Кад җаакум маугиза, сезгә вагаз килде, ди. Үгет насихат килде, ди. Кемнән? Раббыгыздан, ди. И ул сезнең өчен шифа булып тора, ди. Калиплар өчен шифа булып тора, йөрәк өчен. Туры юл булып тора ди. Хам иманлы кешеләргә ди рәхмәт булып тора ди. Шушы аятта Аллаһ Тәгалә кешеләргә безгә монда иман кешеләргә, иманлы кешеләргә дип әйтми. Гомумән бөтен халыкка дип әйтә. Сезгә Аллаһтан вагаз килде ди, насихат килде ди. Кабул итегез аны ди, Раббыгыздан ди. Ул калиплар өчен шифа ди. Ягъни безнең бар тән, безнең бар калип, җан. Тән дә чирли, калип та чирли. Тәннең бар үзенең чирләре, авыртулары. Буламы ул рак авырту, буламы ул йөрәк авыртуы, буламы ул э, температура менәме һәм башка һәм башка инде. Без аны авырткач барабыз врачка, ул аны даваларны, э, даруларны язып бирә. Бар безнең калеб, безнең җан бар. Җанга шифа бирүче Коръән икән. Җанга шифа бирүче Коръән. Җанга инде таблетка табып булмый аптекада. Врач та аны яза алмый, әгәр дә җан чирләсә. Аны табып була только Коръәндә генә. Коръәнне укып, Коръәнне дөньяда кулланып кына кеше бәхеткә ирешә ала. Хам иманы кешеләр өчен бу рәхмәт була ди. Аллаһ Субхану Тәгалә шулай дип әйтә безгә. И шулай ук Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисләре килә, хайрукум ман тәгалләмәл Куръана ва галләмәху ди. Сезнең арагызда иң хәерлегез ди, кем Коръәнне инде өйрәнә ди һәм башкаларга да өйрәтә ди. Иң хәерлегез ди, кем ди, кем Коръәнне өйрәнә һәм башкаларга да өйрәтә ди. И шулай ук Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем дә кем Коръәннән бер хәрефен укый, Аллаһның китабыннан аңар әҗир була ди. Я нинди әҗир була? Ун әҗир була ди. Мин әйтмим ди, алиф ләм мим хәреф ди. Алиф бер хәреф, ләм бим ләм хәреф, мим хәреф ди. Менә Коръәнне укыган өчен һәр хәрефкә Аллаһ Тәгалә ун әҗир бирә икән, савабын бирә. Инде шун белән бүгенге вагазны тәмамлыйм. Иншаллаһ, субханакаллаһ бихамдик, әшһәду ә ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассамигу дуа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين ورحمنا واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقائد الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر دين وخذل من خذل دين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وجل وأعلى وأتم وأكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة. قمت شريس.